Исраиллеләр Мисырдан чыгып киткәннең 40-нчы елында, 11-нче айның 1-нче көнендә Раббы кушканнарны Муса Исраил халкына ирештерде. Тыңла, Исраил халкы, Раббы Аллабыз бердән-бер Раббы. Раббы Аллагызны бөтен йөрәгегез, җаныгыз белән, бар көчегезгә яратыгыз. Шуны онытмагыз. Раббы Аллагызның әмерләрен йөрәгегездә сакларсызмы, юкмы икәнен белер өчен, ул сезне 40 ел буе чүл буйлап озын юллардан йөртеп тәрбияләде һәм сынады. Шуңа күрә Раббы Аллагыз юлыннан барып, аңардан куркып, аны хөрмәтләгез, аның әмерләрен үтәгез. Раббы Аллагыз сезне бәрәкәтле җиргә алып бара. Анда елгалар һәм шишмәләр бар. Калкулыклардан, үзәнле җирдән агып чыккан сулар. Раббы Аллагыз сезнең өчен кардәшләрегез арасыннан миңа охшаш бер пәйгамбәрне сайлап куяр. Аның сүзенә кулак салыгыз. Раббы Аллагызның бүген сезнең белән төзәячәк антлы килешүен кабул итәр өчен, сез барыгыз да биредә басып торасыз. Сезгә әйткәнчә, һәм ата-бабаларыгыз Ибраһимга, Исхакка һәм Якубка вәгъдә әйткәнчә, шушы килешү буенча ул сезне үз халкы дип, ә үзен сезнең Аллагыз дип игълан итәр. Бүген мин сезгә әйткәннәрне, Раббы Аллагыз кушканнарны үтәсәгез, Раббы Аллагызны яратсагыз, аның юлыннан йөреп, әмерләрен, кагыйдәләрен вә кануннарын үтәсәгез, Раббы Аллагыз фатихасы белән үзегез билисе җирдә яшәрсез һәм күп санлы булырсыз. Әгәр инде йөрәгегез белән Раббыдан читләшеп аны тыңламасагыз, адашсагыз, башка илаһларга сәҗдә кылып аларга табына башласагыз, мин сезне хәзер кисәтеп куям. Сез һәлак булырсыз. Үрдүн аръягында билисе җирегездә озак яши алмассыз. Миңа хәзер 120 яшь. Мин инде сезне үз артымнан ияртеп алып бара алмам. Раббы миңа син Үрдүн елгасын кишмәссең дигән иде. Муса Ишуаны чакырып алды һәм бөтен Исраил халкы алдында аңа әйтте. Нык һәм кыю бул, чөнки бу халыкны Раббы аларның ата-бабаларына балаларыгызга берәм дип ант иткән җиргә син алып барырсың. Бу җирне аларга биләмә итеп бүлеп бирерсең. Раббы үзе синең алдан барыр, янәшәңдә булыр. Ул сине ташлап калдырмас. Курыкма һәм борчылма. Шуннан Муса Мәап тигезлегеннән кузгалып, Нәбу тавының Әрхә ягына караган Физгә түбәсенә менде. Һәм Раббы аңа бөтен җирне, данга кадәр Гилгад җирен күрсәтте. Раббы аңа әйтте: Мин ант итеп Ибраһимга, Исхакка һәм Якубка синең нәсел варисларыңа бирәм дигән җир менә ул. Ул җирне мин сиңа үз күзләрең белән күрергә мөмкинлек бирдем, әмма син аңа аяк басмассың. Раббы әйткәнчә, Раббы кылы Муса Мәап җирендә вафат булды.
Муса Мәәп җирендә, Бәйт-Пигур шәһәре янындагы үзәндә гүргә иңдерелде. Бүгенге көнгә кадәр Мусаның кайда күмелгәнен берәү дә белми. Шул заманнардан бирле Исраилдә шулай Муса кебек Раббы йөзгә-йөз танып белгән башка бер пәйгамбәр дә булмады. Раббы ихтыяры белән Мисырда ул нинди мәгъҗиза галәмәтләр кылды. Фиргавен, аның хезмәтчеләре җире белән нәрсә эшләде. Мусадан башка бер пәйгамбәр дә Исраил халкының күз алдында андый гаҗәеп вә дәһшәтле эшләр башкармады. Бүген мин сезгә җиткергән шушы әмер сезнең өчен артык читен һәм үти алмаслык түгел. Бу әмер якында гына. Сез аны үти алсын өчен телегездә вә күңелегездә ул. Мин бүген күп белән җирне шаһитлыкка чакырып, сезгә яшәү яки үлем, фатиха яки ләгънәт каргыш сайларга тәкъдим итәм. Үзегезнең һәм нәсел варисларыгызның яшәвен теләсәгез, тормышны сайлагыз. Менә шундый көннәр җитәр, дип белдерә Раббы. Мин Исраил вә Яһүдә халкы белән яңа килешү төзермен. Киләчәктә, дип белдерә Раббы, мин Исраил халкы белән менә мондый килешү төзермен. Үз канунымны күңелләренә салырмын, йөрәкләренә язып куярмын. Мин аларның Алласы, ә алар минем халкым булыр. Ибраһимнан Давудка кадәр барлыгы 14 буын. Давудтан алып Бабилгә көчләп күчерелгән вакытка кадәр 14 буын һәм Бабилгә күчерелеп Мәсих туганга кадәр 14 буын булды.